Галимжан Гыйльманов. Албастылар. Сигезенче бүлек. Нәфисә ерак юлдан салкын тидереп кайтты. Галим юкка чыкканның 3нче көнендә районга барып киләм дип киткән иде, 2 тәүлек дигәндә генә әйләнеп кайтты. Алган әйберсе дә күренмәде. Тузанга батып, пычранып беткән киемнәрен салып ыргытты да, ягылмаган мунчага барып, юынып, чистарынып чыкты. Әллә шул салкын мунча шаукымы тиде, әллә көзге юл галәмәте булды. Нәфисә шул кирип ятуыннан тора алмады. Жансыз, хушсыз түшәк иясе булды. Чынлап та, күңелен кайдадыр калдырып кайтты ахры. Тән сызлануы белән сызланмый, жан бәгыр әрнүе белән җафалана кебек ул. Аның ахлары тәннән түгел, иштән, жан яшәгән урыннан чыга иде. Тәскирә дә, Сония дә Нәфисәгә бер авыз сүз катмадылар, берни сорашмадылар. Бу ахларның Хәлим белән бәйле булуын булай да белә иде алар. Нәфисәнең юарга ташлаган күлмәгендә кан таплары күргәч кенә, Тәскирә куркынып кызы янына килде. Берәр бәләгә очрамагансыңдыр бит, кызым. Нәфисә дәшмәде. Күлмәгең канга буялган. Шуңа әйтүем. Бу юлы Нәфисә дәртләп үк китте, башын калкытты. Шулаймыни? Хәзер юк куям мин аны. Юк, кызым, азапланма. Юдым инде мин аны. Я ярый йокла. Соңрак барысында үзең бер сөйләрсең әле. Тәскирә торып китәргә җыенды. Нәфисәнең мендәрен, юрганын рәтләштерде дә ишеккә таба кузгалды. Ләкин кызының жан түреннән чыккан тавышына сискәнеп туктап калды. Әнкәй, әу балам, мин бит Хәлим янында булдым. Кем янында? Син аның кайда икәнен беләсеңмени? Урманда ул, әнкәй. Албастылар утарында. Хәзер алар албастылар да түгел инде. Исәнме соң ул? Хәлимне әйтәм. Күлмәгеңдә кан каян? Исән. Хәзер исән инде. Нигә хәзер дисең, кызым? Әнкәй, хәтерлисеңме безнең авылда эшләгән теге шабашникларны? Сәхәп дигән кешене. Кемнәрне? Безнең нигез өчен бура эшләгән сәхәп кешеләрен әйтәм. Алармыни? Шул котсыз бәндәләрмени? Хәтерлим, ашарга илткәч берсе миңа бәйләнеп тә булашты әле. Аларга нәрсә булган, кызым? Әнә шул хәшәрәтләр алтын эзләп безнең утарга барып чыкканнар. Кит аннан. Әдәм аяк басмаган җир дип сөйләйдең бит ул урынны. Явызлык юлны тиз таба шул, әнкәй. Булар да тапканнар. Әбиләрне бәйләп атканнар, Хәлимне үлем баганасына бәйләгәннәр. Сиңа тимәделәрме соң? Үзең дә алдыңны артыңны карамыйча йөрисең инде, кызым. Мин барганда хәлләр булган иде инде. Мин рәткә салып, барысында үз урынына урнаштырып киттем. Каласым килмәде. Ходай Тәгалә кушкан кадәресен эшләдем, шул җитте. Туктале, кызым, аңламадым. Нәрсә булган соң анда? Хәлимне кем коткарган дидең? Бүреләр. Әбәү әллә саташасың инде, кызым. Ни сөйлисең син? Син бит ак күзне хәтерлисең. Әнә шул бүре баласы да бар иде анда. Шулар сәхәпләрнең хушын алдылар. Шулар Хәлимне коткардылар. Тик ак күз үзе юк иде инде, әнкәй. Ул үлде. Ниләр генә юк бу якта дөньяда. Нинди генә мөгъҗизалар, серләр юк. Бу мөгъҗиза түгел, әнкәй. Бу чын тормыш, бу язмыш. Балам, Хәлим үзе исәнме соң? Исән, әнкәй. Ул тиздән кайтачак. Ничек инде? Сөйләштеңмени? Юк, сөйләшмәдем. Ул мине бөтенләй дә күрмәде. Шулай да беләм. Ул озакламый кайтачак. Алла буйырса дигән, кызым. Алла буйырса. Әмма Хәлим кайтмады да кайтмады. Нәфисә дә терелеп бетә алмады. Әнкәсенең тәмле сүзе, назлары да, Сонияның шифалы кайнатмалары, үлән сулары да, Ак бабайның дугалары, Вәсимә карчыкның имләүләре дә ярдәм итмәде. Хушында, зихенендә килеш, аяксыз, буынсыз булып ята бирде ул. Күңелендә яшәгән өмет чаткысын соңгы көннәрдә килеп яуган хәтәр яңгырлар тәмам сүндерә язды бугай. Хәтта Бигеш белән Гөләш тә аңа юаныч була алмадылар. Йокыдан язып, көн-төне түшәм матчасына карап ятучы Нәфисә аларны еш кына онытып та җибәрә иде. Бала елавына да гаме кузгалмый кайчакта. Бала гаме юкка чыгу ана өчен иң хәтәрле ласа.
Күңеленнән бала гаме ияреп, дөнья гаме китеп бара торган бер вакытта, Ходай Тәгалә җир йөзенә бер матур көн бүләк итте. Шыксыз яңгырдан туктатып, күк йөзенә нурлы кояшын элде. Мугҗиза моның белән генә бетмәде әле. Кояш артыннан ук күк йөзендә торналар чылбыры пайда булды. Тынык кына яңгырау тавышы чыгарып очучы бу төркем гомердә булмаганча санияләрнең нәкъ өй турысыннан очып бара иде. «Әнкәй! Әнкәй!» дип чакырды Нәфисә. Ишек алдында мал-туар белән мәш килеп йөрүче Тәскирә үтәләнеп килеп тә керде. «Нәрсә булды, кызым? Ни кирәк?» «Әнкәй, тәрәзәне ачып куй әле». «Ни сөйлисең син, кызым? Булай да ишеңгә кергән салкынны чыгара алмый интегәбез, ә син тәрәзәне аш дисең». «Әнкәй, аш инде тәрәзәләрне». «Ачмыйм да, нитмим дә. Үзеңне уйламасаң, балаларың хакында уйлайшмасам». «Әнкәй, аш тәрәзәләрне. Аш». Бу юлы Тәскирә кызына каршы килә алмады. Теләмичә генә барып, түр тәрәзәне киереп ачып куйды. Ачык тәрәзәләр аша салкын һава белән бергә торналар тавышы килеп керде. «Әнкәй, бар, үз эшләреңне кара. Мин бераз тыңлап ятыйм әле». Әллә салкын җилне тоеп, әллә торналар тавышын ишетеп, үз түшәкләрендә изрәп йоклап яткан Гөләш белән Бигиш тә көйсезләнә башладылар. «Әнкәй, бәгърем, минем янга кертеп сал әле шуларны. Күптән сөйгәнем юк үзләрен. Сагынып биттем, билләһи». «Ярый, кызым, ярый. Тик өсләрен каплап тот, яме?» Тәскирә балаларны Нәфисә янына китереп салгач, ишекне сак кына ябып тышка чыгып китте. Шул чыгудан озак кына йөреп керде ул. Торналар инде күптән күздән югалдылар. Колак төбендә генә шыңгырау моңнар яңгырап тора. Сания Ак бабайга сөт аертырга кирип киткән иде. Шулай кирип булышып йөри ул бу күрше картына. Хәлим китеп югалгач, бердән-бер таянычлары, киңәшчеләре булып тагын шул карт калды бит. Мәдинәттәй авыл буенча өй борынча йөри. Ачык йөзле өйләрдә кунып та калгалый. Бүген дә кайтмады ахры. Аның йөрүе дә, яшәве дә сәер. Хәерлегә генә булсын инде, хәерлегә генә. Эй, нигә алдан ук кайгырырга? Барысы да бер көйләнер әле. Хәлимнәре генә исән булсын бер үк. Ансыз дөнья сансыз. Әнә бит нәрсә ди Нәфисә. Сәхәпләр белән эләгешкән ди. Бу кызый да тәвәккәл икән. Кая барып чыккан бит. Ярата шул ул Хәлимен. Хәләлен, ирен, җанын бирергә дә әзер ул аның өчен. Бу әйбәтме, начармы, Тәскирә төгәл генә әйтә алмый. Өйгә килеп кергәндә, Нәфисә үз түшәгендә изрәп йоклап ята иде. Тәскирәнең башына суккан иң беренче уй юньле уй түгел иде. Әллә үлгән инде дип, хәлдән китеп ишек төбендә бер туктап алды ул. Бераздан тынычланды. Кызының йөзенә төшкән чәчләре аның тигез сулышыннан беленер-беленмәс кенә калкынып, җилфердәп алалар иде. Тәскирә иң беренче эш итеп, әнә шул чәчләрне Нәфисәнең яңак буйларына сыпырып куйды. Аның күзләренә шем кара чәч араларында җемелдәп ятучы ап-пак чәч бөртекләре чалынды. Тәскирәнең үзендә дә ак чәчләр юк әле. Ә менә кызының чәченә кырау төшә башлаган. Балалар да рәхәтләнеп йоклап яталар. Ике сабый ике яктан әниләрен кочаклап алганнар. Бигиш борынын әнисенең күкрәк турысына төрткән. Ә Гөләш Нәфисәнең култык астына укшып киткән. Тәскирә балаларга кагылмады. Тибенә-тибенә өстен ачып йоклаучан Бигишнең генә юрган читен тартып куйды. Аннары аның өчен үтә дә якын, газиз шушы җан ияләренә озак кына карап торды. Кинәт исенә килеп, ашыгып кабаланып тәрәзәләрне ябарга кереште. Иң соңгы өлгене ябарга үрелгәч, тәрәзә төбендәге ялгыз каурыйга күзе төште. Юк, каз каурые да, күркә яисә үрдәк каурые да түгел. Бик сәер, ай-хай сәер каурый иде бу. Әле генә чыңлый-чыңлый узып киткән торналардан төшеп калды микәнни? Алай булса бердән начар түгел. Торналар бәхет фалы. Торналар кешеләрне яхшырта, шәфкатьле һәм бәхетле итә диләр бит Кампәрләдә. Шулай булса гына ярар иде. Әллә Хәлим кайта микән? Нәфисәгә дә бәхет елмая микән? Шул бәхетен сизенгән кебек, әнә ничек тыныч һәм матур йоклый ул. Тфу-тфу, күз тимәсен. Бигрәкләр дә мәхәббәтле инде бу Нәфисә. Тәскирә кулындагы каурыйны Нәфисәнең мендәрен күтәреп, ипләп кенә шул мендәр астына куйды. Аннары тагын бер мәл кызына сокланып, яратып карап торды да, үз мәшәкатьләре белән ишек алдына чыгып китте. 9-нчы бүлек. Нәфисә төш күрде.
Имеш ул кышлар кебек очып йөри. Юк, ул үзе кыш түгел, кыш кебек очып кына йөри. Бәлки ул иң элек кыштыр, кешеләр кебек җирдә дә йөри аладыр. Их, шулай булса иде. Әнә бит кыш булу нинди рәхәт. Очасың да очасың, бүтән бер кайгың да юк. Оча торгач, Нәфисә җылы якка очучы ниндидер кышлар төркеменә барып кушылды. Торналар бит булар. Нәфисәнең торналарны якыннан күргәне юк. Ә хәзер күпме телисең, шул кадәр кара. Янәшәдә очып барган торналарны җентекләп күзәтә башлады ул. Баксаң, булар да чын торна түгел икән. Нәфисә кебек борчулы җаннар шулай торна булып очалар имеш. Нәфисә үзе дә торнадыр әле. Әнә бит бөтен җире каурыйдан тора. Кирәнсу күк канатлары кояш нурында җем-җем итә. Төтен эченә кергән кебек, болытлар эченә кергәндә генә канатлары туш йоннары дымланып ала. Канат җилпенгән саен як-якка су тузаны оча. Тик ни бу? Кайбер каурый очларыннан кан тама. Яралы икән бит ул. Әнә тәнендәге әрнүе күңел төпкеленә дә төшеп җитте. Бер як канаты авырая башлады, таш асканнар диярсең. Юк. Булай узак очып булмаячак. Каядыр төшәргә, хәл алырга кирәк. Нәфисәнең хәлен сизгән кебек, торналар төркеме аска таба төшә башлады. Ә аста урман да урман. Кая төшмәкчесең булар? Аха, әнә анда бер аланлык күренә. Уртасында күл, таныш урынга охшаган. Нәфисәнең монда булганы бар инде. Кыш булып түгел, кеше булып килгәне булды аның. Күл сай иде. Күл дә түгел ул. Басуга җыелган яңгыр суы. Шулай да арыган канатларга хәл, талчыккан буыннарга егәрлек бирерлек чып-чын су иде. Әмма беренче кичне дә, икенче көнне дә Нәфисәнең җәрәхәтле тәнендә әрнеш бетмәде. Көчәйде генә. Ул хәтта торналар төркеме югары күтәрелеп җылы якка юлын дәвам иткәч тә, аларга иярә алмады. Канат җилпеп карарлык та хәл юк иде аның. Аны шулай хәлсез, аңсыз яткан чагында таптылар. Кемнеңдер көчле кулы басу пычрагы җыелып ясалган утраучык өстеннән сак кына күтәреп алды да куенына кысты. Баштары куркудан калтырана башлаган иде дә. Ниндидер якынлык, туганлык сизеп тынычланды, күңеле дә үз ярларына кайтты. Кем соң бу? Нинди кош? Әй, кош та түгелле, кеше. Нәфисә үзе кош булгач та, җир бит кешеләрнеке, су да, ә бәлки ул да кайчандыр кош булгандыр. Кош булмаса да канатлары бардыр. Аның да очканы бардыр. Әллә аның канатлары сынганмы? Өмете сынганмы? Нәфисә көзге дымнанмы, иләс-миләс уйларыннанмы, авырайган күз кабакларын чак-чак кына күтәреп, каршысында торган кешегә күтәрелеп бакты. Хәлим. Хәлим бит бу. Аның Хәлиме. Әллә төш күрәмме? Нинди галәмәт төш бу дип уйланды ул. Үзе Хәлимнең куенына ныграк сыенды. Шулай сыенышып, алар алачыкка кайттылар. Бергә яши башладылар. Хәлим аны карады, тәрбияләде, үзенең назы, җылысы һәм дусларча мөнәсәбәте белән бик тиз аякка бастырды. Бигрәк тә эштән бушанып кергәч, Хәлим кичләр буе аның белән сөйләшеп чыга. Каяңны килеп чыктың син, табигать баласы? Нигә сөйләшмисең? Сөйләшсәң бер юанычым булыр идең. Күзләрең, карашларың мәгънәле бит синең. Кеше гамнәре бар. Әллә син берәр кешеме яисә аның рәнҗегән җанымы? Синең дә газиз әнкәң бардыр, хәләлең бардыр, балаларың бардыр. Син аларны яратасыңдыр, сөясеңдер, кадерләп яшисеңдер. Син хәтта бәхетледер әле. Тик ул бәхетеңне табагына алмыйсыңдыр. Адашкан язмышыңны эзләп гомер кичерәсеңдер. Эх, син. Нәфисә аңа җавап бирергә тели. Минем язмышым син, бары тик син генә димәкче була. Әмма әйтә алмый. Гөлби, Гөлби дип тик тора. Гөлби дә начар сүз түгел, хәтта әйбәт сүз, бик әйбәт сүз. Кызлары Гөләш белән малайлары Бигишне искә төшерә ул. Бу хакта Хәлим дә беләдер. Белмәсә бу кадәр кадерләмәс, үз итмәс иде Нәфисәне. Торна булып яшәүнең уңай яклары бар икән. Сине яраталар, хөрмәтлиләр, үткәндәгеләрне дә төпченеп, тикшереп тормыйлар. Шулай да бу гына аз. Нәфисәнең Хәлимгә кайт авылыңа, балаларыңа, хатыныңа, анаңа, кешеләр арасына. Кичер аларны, гафу ит. Алар сине бик-бик яраталар, көтәләр. Кайт. Бар кайт зинһар. Май хакына, аның сабые хакына кайт.
ятма бу сазлык эчендә, дем суқыр урман төпкелендә, дип әйтәсе килә. Тагын әллә нәрсәләр диясе, әллә ничекләр үгетлисе килә Нәфисәнең. Тик әйтә генә алмый. Һаман Гөлби, Гөлби дип тақылдап тора. Менә шундый сәер төш. Төш кенә микән? Бу төштә өндә бар ахры. Шул кадәр аермачык итеп күрмәс иде Хәлимне. Шул кадәр якын итеп тоймас иде аның язмышын. Эх, төш кенә шул бу. Матур төш, кадерле төш. Чөнки Хәлимне авылга алып кайтачак изге төш бу. 10-нчы бүлек. Китәсе көндә тәгаенләнде. Юлга җыена башладылар. Хәлим адым сайын Тәкыя карчык белән киңәшләшеп торды. Нәкыя карчык сөйләшми. Бер-ике сүз әйтеп куя да, көннәр буе дәшми-нитми үз эченә бикләнеп яши. Аларның икесе өчен дә Тәкыя карчык сөйли. Кайчакта Хәлим уйлап та куя. Буларның икесе дә бер үк кеше түгел микән? Теләсә 10 Нәкыяга да бүленеп яши аладыр кебек бу Тәкыя карчык. Эй, Хәлимнең ни катнашы бар соң аңа? Ничек телиләр шулай яшәсеннәр? Тик авылдагына халыкка бер хәл кылмасыннар, Хәлимне рисва итмәсеннәр. Бу хакта әле ныклап сөйләшәсе бар, килешәсе бар дип, ныклы фикер беркетеп куйды Хәлим. Сәхәб белән Корбан янәшә басып карап калдылар. Хәлим урман авызына кирип киткәндә тагын бер борылып карады. Һаман торалар. Аның күңеле бу ике шәүләне теләсә, теләмәсә дә ятлап калды. Алдында шулай ук ике шәүлә, Тәкыя карчык белән Нәкыя карчык бара. Кулларында озын кара таяклардан һәм кичкенә төенчекләрдән башка берни дә юк. Хәлим юл азыгы алырга теләсә дә, карчыклар аны шып туктаттылар. Хәлим моңа бик сәерсенде, әмма каршы күтәрелеп бер сүз дә дәшмәде. Кояшта уңып, кыршылып беткән юл капчыгына күлмәк ыштаннарын, кырынгычларын салды да, соңгы көннәрдә очып йөри башлаган Гөлбине куйнына алып, карчыклар артыннан иярде. Ә хәзер әнә алдан ничек җилдерәләр генә. Хәлим тикле Хәлим чак-чак өлгереп бара. Әллә чынлап та җиннәр микән алар? Адәм баласы урманда булай йөри алмый. Әнә атлап түгел, йөзеп очып баралар. Куе калын куакларны урап та тормыйлар, үтәли генә чыгып китәләр. Хит бер ботак яисә яфрак селкенеп калсын. Шулай мыштым гына юлда очраган әйберләргә кагылмый тимичә җиннәр генә йөри ди бит. Хәлимгә артта калып адашмас өчен бу агач куакларны йөгереп урап үтәргә туры килә. Шуңа күрәдерме, берәр сәгатьләп баруга ул тәмам арыды, хәлдән тайды. Кулындагы торна баласы да кысылудан кычкырып куйгалый. Әллә җибәрергә инде? Интегеп кенә бара бит. Юк, әлегә иртәрәк. Берәр ачыклыкка чыккач очырыр. Ә хәзер барырга да барырга. Эх, азрак хәл алырга иде. Югыйсә узакка чыдамаячак Хәлимнең йөрәге. Әле юлның башы гына, көне буе барырга туры килсә нишләрмен дип, төшенкелеккә дә бирелә язып калды Хәлим. Алдагы сукмак очында ачыклык пайда булмаса, ул барган җиреннән егылып җан тәслим кылган да булыр иде мөгаен. Әнә шул яктылык кына аны тартып барган кебек алып бара, чакырып, ымсындырып тора. Миңа җиткәнче түз инде бер үк, аннары туйганчы хәл алырсың ди кебек. Ниһаять атлап түгел, очып диярлек, теге серле, сихерле, иң мөһиме кояшлы алаңга килеп чыктылар. Килеп чыгуга ук Хәлим утырып, ятып, аунап хәл алырлык ширамлек сайларга кереште. Карчыклар да шып туктап калдылар, пышын-пышын нидер сөйләшә башладылар. Хәлим аларга әллә ни игътибар итмәде. Аның үз гаме гам иде. Көзге кырау саргайта башлаган беренче ширамлекне сайлап, атлап килгән уңайга торна баласын читкәрәк куйды да йөз түбән капланды. Аннары башын күтәреп, аланлыкның аргы башына күз салды. Шундук сикереп тә торды һәм андагы күренештән йөрәге ярыла язды. Җаны чыгып очар хәлгә җитте. Уйлары баш бирмичә, әллә нинди чуалчык йомгакка чорналып, аланның аргы очындагы сирәк агачлык артында күренер-күренмәс торган Кампәрле авылына таба томарылып очтылар. Каян килеп чыккан бу җиргә Кампәрле авылы? Нинди зәхмәт бу? Нинди сихер? Албастылар сихере. Шундый тиз арада үз авылларына килеп чыгуны Хәлим күз алдына да китерә алмый иде. Шуңа күрә ул кара урман эченә күчкән Кампәрле хакында гына уйлый алды. Һәм ялгышты. Алар чынлап та Кампәрле авылына алып чыккан урман авызында басып торалар иде. Шунда тагын да сәеррәк бер мөгъҗиза булып алды.
Читтә ялгызы гына калган Гөлби канатларын киереп ачып җилпенә башлады. Бираздан канатларын шапылдата йөгереп китте. Аннары моңлы тавышы белән бөтен аланны, юк, аланны гына түгел, бөтен күкне, бөтен галәмне тутырып күккә күтәрелде. Искиткеч матур итеп эшләде ул моны. Хәлим телдән калды. Карчыклар да белгән сихерләрен онытып, табигать шаукымына бирелделәр. Могҗиза дәвам итте. Гөлби күккә күтәрелгәч тә әллә кая китеп югалмады. Кампәрлегә таба юл алды. Хәлим төгәл шәйләп калды. Торна үрге очка таба Хәлимнәр урамына төбәп очты. Әллә изге бер фал булып, Хәлимнәргә кадәр үчтеме? Күпме генә күзәтсә дә, анысын ук күрмәде Хәлим. Әмма шуны төгәл белеп калды. Шул якка очты, алар ягына. Бәлки шулай Саниягә, Нәфисәгә алдан хәбәр бирмәкче буладыр ул. Кайталар, күңелегезне, хисләрегезне, уйларыгызны, хыялларыгызны җыебрак торыгыз, дидер. Хәлим бик авырлык белән генә зихененә кайтты. Менә аның борынына мал, көтү исе, сөт исе кирип тулды. Аннары агач исе, кайры, йомычка исе. Димәк, кайдадыр якында гына бура бурыйлар. Тагын төтен исе, мич исе, яңа пешкән икмәк исе. Юк. Хәлим икмәк исенә кадәр туеп, сизеп бетерә алмый, әмма белә. Бар ул ис. Кайдадыр шунда гына йөри. Сөрелгән кыр исе, сугылган иген исе, учак күмерендә пешкән бәрәңге исе. Буларның барысы да якын һәм газиз Хәлим өчен. Гомумән, авыл исе, авыл хисе, туган җир исе, туган җир хисе кешене шулар кеше итә түгелмени? Аны нәселенә, асылына да шулар кайтара бит. Без сине урманнан алып чыктык. Хәзер үзең авылга алып кер инде дигән кебек, карчыклар Хәлимгә төбәлеп карап торалар иде. Хәлимнең аларга үпкәлисе килде. Күпме гомер урау юлдан йөреп интекте ул. Баксаң, авыл белән утар арасында туры юлда булган. Хәзер аңлашыла. Бу карчыклар кампәрле тирәсендә еш күренәләр иде. Менә каян йөргәннәр икән хәерсезләр. Күпме генә үртәлсә дә, Хәлим үзендә алан аша кампәрле ягына таба атлап китәрлек көч тапты. Кинәт басынкыланып калган карчыклар аңа иярделәр. Авыл аларны бераз салкын бөркеп торган, әмма якты, нурлы кояш белән каршы алды. Кояшы нурлы булгач, салкыны сизелми дә. Шулай да җиле үзәккә үтә. Урман эченнән чыккач, җилле дөньяга күнегү ай-хай җиңел түгелдер ул. Авыл эченә кирип тормыйча, югары очтан уратыбрак кайтырга булды Хәлим. Үткән яңгырдан калган күлдәвекләрне урап уза-уза, ашыкмыйча гына атладылар. Сөйләшмәделәр. Урам башына якынлашкач кына, Хәлим Тәкыя карчыкка йылышыбрак әйтеп куйды. Әйбәт ул, минем әнкәй. Барсы да яхшы булыр. Борчылма. Юк, балам, борчылмыйча ярамый. Синдә борчыл. Тик шуны бел, без сиңа кыенлык китермәбез. Юкла, нинди кыенлык инде? Баштарак иске өйдә яшәп торырсыз, аннары үз йортыгызга күчәрсез. Җыйналып тотынсак, бер-ике атна эчендә өлгертәбез без аны. Менә күреп торырсың, барысы да әйбәт булыр. Хәлим үзе шулай диде диюен, ә үзенең эчендә мәчеләр тормаша. Кем генә белеп бетерә икән алда ниләр буласын? Кыенлыклар булыр, булмый калмас. Урманнан бер кем белмәгән ике карчык ияртеп кайта бит ул. Майыны алып кайткач та ниләр булып бетте әнә. Мәдинәттә иде аларда, менә тагын ике җан өстәлә. Юк, булай булмый. Кайтуы белән Нәфисәләр нигезендәге бура кисәген кыймылдата башларга, аны өйтәргә кирәк. Беренче кар яуганчы түбә астына кертеп, мич чыгарып тора башларлык булсын. Урамда кеше мазары очрамады. Ишек алдында да беркем юк иде. Хәлим өй алдына тукталып юанып тормады, йөгерә атлый өйгә килеп керде. Өйдә дә җан әсәре күренмәде. Кая китеп беткәннәр булар? Түбән очта аю бейтәләр мәллә? Күзләре ияләшеп җитмәгән икән. Бераз аңына килгәч, Хәлим өй эчендәге һәр нәрсәне берәмтекләп, җентекләп, тансыклап карый башлады. Аппак итеп агартылган олы мич буендагы эскәмия шул килештера. Түр карават өстенә корылган чаршау бермәләп күтәртеп куелган. Түр өстәлдәге ризыкларга ашъяулык ябылган. Бер читтә кукраеп самавар утыра. Өстәл яныннан Нәфисә белән икесенең караваты башланып китә. Караваты гына түгел, аның язмышына Нәфисә булып килеп кергән тормышы башланып китә. Әнә ул, аның тормышы, язмышы.
Киң кроватны иңләп буйлап изрәп йоклап ята. Ике ягында шулай ук изрәп ике сабый мышный. Ишек катыннан кроватка кадәрге 6-7 адымны Хәлим бөтен гомеренә тиң итеп, хәтта язмыш юлы кебек итеп үтте. Шушы берничә мизгел эчендә аның хәтерендә бөтен гомере яктырып балкып китте. Бигрәк тә Нәфисәгә кагылышлы, аның белән бәйле күренешләр, вакыйгалар кинодагы кебек бер-бер атлы тезелеп үттеләр. Беренче мәхәббәт мизгелләре, вәгъдәләр, армияга китүләр, аннан кайткач татлы очрашу мизгелләре, Хәлимнең югалуы, Нәфисәнең мәхәббәтен дәгъвалап йөрүе, кияүгә чыгуы, албастылар утарына килеп, Хәлимне зәхмәт шаукымыннан коткарып калуы, авылдагы матур тормышлары, урман буенда җилфердәп калган зәңгәр су, күлмәк. Стоп. Нинди урман? Нинди күлмәк? Ул мөгъҗизада Нәфисә белән бәйле микәнни? Нишләп булмасын? Күңел алдамый ул. Әнә бит гомер юлының мөһим борылмасы итеп шушы зәңгәр су, күлмәк иясен исенә төшерде. Менә нинди бит ул Нәфисә. Гади генә кеше түгел. Нишләп гади булсын? Яраткан кеше гади була димени? Нәфисә Хәлимне ярата. Теге вакыттагы кебек. Яшьлегендә ничек сөйсә, хәзердә шулай сөя. Хәлим үзе шундый ук сөю белән җавап кайтарамысың? Нәфисәгә борчудан башка нәрсә китергәне бар соң аның? Берәр мәртәбә хәлләрең ничек сөйгәнем дип назлы дәшкәне бармы? Юк бит, юк. Хәлим караватка кадәрге араны гомер кичкән кебек авыр үтте. Менә ул гомеренең Нәфисә дигән өлешенә барып җитте дә, тезләнеп авыр уйлардан тубал булган башын сак кына мендәргә куйды. Шундук кире күтәрде. Нидер шәнчеп, шиметеп алган кебек булды аның йөзен. Хәлим мендәр читеннән күренеп торган кош кавырыен шәйләп алды. Ни бу? Каян? Нинди кош кавырые? Үрдәк казныкы гына түгел, әллә теге торналардан төшеп калганмы? Шул, торна кавырые бу. Гөлбидә авылга таба очкан иде. Хәлим башындагы буталчык, әмма үтә дә серле уйлар өермәсеннән шашар дәрәҗәгә җитеп, салмак тигез сулыш белән тыныч кына йоклап яткан Нәфисәгә йотлыгып карап тора башлады. Аның күз алдында урман читендәге зәңгәр су, күлмәк, аннары теге серле торна тагын бер мәртәбә чагылып күренеп киткәндәй булды. Кем ул Нәфисә? Кеше генә түгелдер. Җенме, пәриме? Әнә бит ул нинди чибәр. Серле чибәр. Кешеләр бу кадәр чибәр буламыни? Дулкын-дулкын чәчләре, ай кашлары, дөньяның бөтен ямен үзенә җыйган күзләре, зифа яңаклары, бит очында бәхет шәрабы тутырып эчәргә яралган мәхәббәт чокырлары, ымсындыргыч күкрәкләре. Әнә өстенә япкан юрганы бер яккарак шуып төшкәндә, аның шул күкрәкләрен бөтен дөньяга фаш иткән. Хәлим караса да карады, карамаса да карады. Тигез, зифа калкулык читендә менә излеп төшәм дип бер алсу тимә калтыранып тора. Нәфисә сулыш алган вакытта бер күтәрелеп, бер төшеп торган күкрәкләре бу алсу тимәне ничек кенә тотып кала аладыр, анысын Хәлим белми. Ул шуны гына белә. Нәфисәне хуштан яздырырлык итеп назлаганы, иркәләгәне булды аның. Әмма бу алсу җимештән бер вакытта да авыз иткәне булмады. Хәлим үзе дә сизмәстән Нәфисәнең дөньяга ачылып яткан күкрәк алмаларына үрелде. Шундук туктап калды. Нишли ул? Үпкән чаклары булыр әле. Бөтен гомерләре алда бит. Үбешерләр дә, кычышырлар да. Алардан гына калмас. Хәлимгә барыбер. Пәри булса булсын, тик Нәфисә генә булсын. Кем пәри түгелсең, кем албасты түгел. Хәлим үзе дә чыпчын албасты буга инде. Албастыга пәри бик килешә ул. Шул вакыт пәри кызы Әйлә, Нәфисә уянып китте. Уянды да, мөлдерәмә тулы күзләрен каршында тезләнеп торучы Хәлимгә төбәде. Юк, курыкмады, шикләнмәде ул бу юлы. Бары тик тыныч, йомшак тавыш белән әйтеп куйды. У бәле мине, Хәлим. Исәнме, саумы юк? Нәфисәнең көтелмәгән соравыннан Хәлим бер мәл аптырап калды. Шулай да кыштай калкынып, салмак кына хәрәкәтләр белән Нәфисәнең алсу сусыл иреннәренә үрелде. Юк, күкрәкләремнән үп. Хәлимнең күңеле тәмам чыгырыннан чыкты. Ул кабат уянып, хисләр дулкынында тирбәлә, иреннәрен Нәфисәнең күкрәк җимешенә тидерде. Бу минутта мендәрен ие белән кычып алып,
Бәхетнең иң югары катына алып менәргә әзер иде ул сөйгәнен. Эх, нәрсә бу? Мендер астына кирип киткән бармакларына тагын теге серле каурый төртелде ласа. Һаман шундамыни әле ул? Нәфисәгә сиздермичә генә Хәлим турна каурыен артына яшерде, аннары җай туры китереп кесәсенә үк салып куйды. Хәлләрең ничек, сөйгәнем? Әйбәт, Хәлим. Менә авырып киттем әле. Урманда күп йөрсәң, авырырсың да шул. Минем урманда йөргәнне каян беләсең, Хәлим? Мин бит сихерче, албасты. Нәфисә Хәлимнең шаярырга тырышуын өнәмәде ахры. Барыгыз да исән сауманда. Барыбыз да исән, Нәфисә. Син безне иң кыен чакта килеп коткардың. Фәрештәдер син. Изге рухтыр. Тагын җин пәридер дигән. Әйе шул. Син минем җин пәрием. Юк, бу миңа ошамый. Син минем җаным дигән. Менә монысы ошый. Син минем җаным. Рәхмәт, җан бәгърем. Хәлим, әүсейклем, бүген төшемдә җаным торна булып очты. Ул урмандагы аланлыкка, солыкка төштеме? Әйе, Хәлим, син моны каян беләсең? Ул төшеңдә мин дә бар идем бит, Нәфисә. Әйе шул, Хәлим. 11-нче бүлек. Ишек алдындагы шау-шуга бөтен урам ите уянды. Гомердә булмаганча Сонияләр йортында ачы тавыш чыкты. Сәбәпчесе кемнәр диген? Урманнан килеп чыккан сихерче карчыклар. Мәдинәттә хәстәре белән йөрүче Сония үзләренә кирип киткән кешеләрне ерактан ук күреп килде. Күзләре рәтле чиратлы күреп бетермәгәнлектән, ул әле еш ялгыша. Шуңа күрә бу юлы да төрле фаразлар белән башын катырып бетерде. Әллә Хәлимә кайттымы? Алай дисәң, хатын-кыз киеме кигән кешеләр дә бар иде араларында. Вәсимәттәй, Ак бабай да түгел булар. Ярарла. Кем генә булса да берәр хәбәр алып килгәннәрдер әле. Хәлим хакында сүзләре бардыр. Әйбәт сүз генә булса ярар иде. Сония йөгерә атлы өенә ашыга. Кем хакында гына уйласа да, һәр уйлаган уйы Хәлим хакында булып чыга. Хәлим белән төгәлләнә. Капкадан килеп керү белән ике чит ят карчыкка тап булды ул. Эшкә керергә кыенсынып, ишек төбендә таптанып торучы бу адәми затлардан шундук шикләнеп куйды Сония. Таныш та кебек үзләре, таныш түгел дә. Тагын ике карчык, ике сихерче, бетмәс төкәнмәс затлар булды булар, дип иштән кара күйсә дә, Сония тыштан итәгатьле кыланып сораган булды. Сезгә кем кирәк? Сез кемнәр? Тегеләр дә бик итәгатьле карчыклар булып чыктылар. Безгә ни? Хәлим кирәк. Ул өйдә юк. Барыгыз, чыгыгыз. Җан уртап йөрмәгез. Мин сезне белмим, сез мине. Карчыкларның берсе бик үҗәт булып чыкты. Ул өйдә, без бергә бит. Ничек инде? Хәлим өйдәмени? Өйдә. Без урманнан бергә кайттык. Урман сүзен ишетү белән Сонияның җен ачулары чыкты. Ул үзен үзе белештермичә, Газиз улын тартып алган урман сихеренә, аның ияләренә бөтен күңел ачысын, җан рәнҗешен түгә башлады. Аңа каяндыр килеп чыккан тәскирә кушылды. Әйтмәгәннәрен калдырмадылар. Соңгы елларда күңелләренә җыелган авырлыктан котылырга теләгәндәй, берсен-берсе уздырып, ашыга-ашыга нәфрәтләрен яудырдылар. Алар инде бу карчыкларның Майя, Нәфисә, Хәлим язмышына, үзләренең язмышына аерылмаслык булып бәйләнгән булуын төгәл беләләр. Шуңа да җин ачулары белән гарләнәләр, үртәләләр иде. Карчыклар баштарак нидер әйтергә, акланырга тырышып карадылар, аннары шым булдылар. Әллә шушы хәл, әллә аларның аппак күлмәктән, яулыктан булып, авыл әбиләреннән берни белән дә аерылмаулары, сәер кыяфәттә, ягъни бер үк вакытта горур һәм мискин хәлдә торулары Сония белән тәскирәне дә басылырга, ипкә килергә мәҗбүр итте. Әмма өйдә Нәфисә янында юанучы Хәлим атылып бәрелеп йөгереп чыккан иде инде. Әнкәй, Тәскирә апа, нишлисез сез? Ник әбиләрне куасыз? Аларны мин алып кайттым. Алайса мине дә куыгыз. Син? Балам, нигә алар безгә? Үз сихерләре белән урманнарында яшәсеннәр. Эх, әнкәй, алар да шушы авылдан бит. Алар да шушы җирдә яшәргә тиеш. Һәр кеше үз нигезендә яшәргә тиеш. Шулаймы? Шулайын шулай да. Алар безгә күпме борчу китерделәр. Кайгы алып килделәр. Ничек тынышырбыз соң без? Ничек килешербез? Ансы инде алардан гына түгел, бездән дә тора, әнкәй. Тәскирә апа, чәй куясыңмы әллә? Юлдан арып талчыгып кайтылды бит.
Әбекәйләрне алып керә тор. Без Әнкәй белән гәпләшеп алабыз әле. Тәскирә карчыкларга шикле карана-карана өйгә юнәлде. Артымнан берәр начарлык кылмасыннар дигән сыман, кырт туктап, урман кунакларын алдан кертеп җибәрде. Хәлим белән торып калган Сания һаман сүзен бирмәде. Эй балам, нинди генә бәләләр көтәдер инде безне? Әнкәй бәгърем, зинһар шуны аңла. Тәкъияби белән нәкъиябиләр үз нигезләренә кайткач кына безгә бәлә килүдән тукталачак. Ничек? Мин берни дә аңламыйм. Мин дә әле ныклап аңлап бетерә алмыйм. Әмма шуны төгәл беләм. Бу әбиләрнең нигезе безнең авылда Нәфисәләр яшәгән урында. Шулаймыни? Каян беләсең моны, балам? Беләм инде. Аның тарихы озын. Шул тарих мине 3 ел урман буенда тинтерәтеп йөртте. Бу тарих бетәргә тиеш, Әнкәй. Серле сөйләшәсең син, улым. Белмәгәнгә генә серле тоела ул. Менә хәзер белгәч, гап-гади кеше язмышына әйләнә дә кала. Бу әбиләр безнең кебек үк кешеләр. Хәтта әйбәтрәктер дә. Чөнки аларны бу җирдән куып сөреп җибәргәннәр. Алар һаман әле безнең белән үчләшмичә яшәргә тырышалар. Үчләшүен дә үчләштеләр инде. Үзеңә кадәр урлап киттеләр бит. Юлдан яздырдылар, язмышыңны боздылар. Әнкәй, язмышны бозып булмыйдыр ул. Димәк, минем язмышым шундый булган. Ходай Тәгалә бар бит әле. Аның тәкъдире, сынавы, бәхиллеге бар. Әҗере һәм савабы бар. Хәлимкәем, ярый искә төшердең әле. Әйдә, иманыбызны яңартыйк. Өйгә бу урман затлары кергәндә Коръән сүрәсе укылырга тиештер бит. Анысы ярыйдыр, Әнкәй. Әйдә керик. Нәфисә дә торгандыр. Шундый матурайган ул. Әле бая кабаттан гашык булып чыктым. Кит, исәр. Шулай сөйлиләрмени хатын-кыз өстеннән? Күз тидерерсең әле. Хәзер үк сүзеңне кире ал, я ямсыз сүз белән каплап куй. Хәлим елмаеп җибәрде. Ямсыз инде, ямсыз. Карарлык җире дә юк. Булдымы, Әнкәй? Көлмә, балам. Булайда күз тиеп кенә тора үзенә. Тагын авырып алды мискенкәем. Әллә синең юклыкны шулай кичерә инде? Ярата шул сине. Бик ярата. Беләм, Әнкәй. Алай-булай күмәнле түгелдер бит? Ничек инде? Балага узмагандыр бит дип соравым. Белмим. Син белми, кем белергә тиешсең аны? Бала, бер тормыш гаме юк инде үзеңдә. Тотасың да урманга кайрасың, тотасың да шунда китәсең. Бүре баласы кебек. Әнкәй, тиргәмә инде. Тиргим, бу юлы нык тиргим. Мин бит синең анаң. Бер мәртәбә генә ныклап тиргә аламмы мин, юкмы? Аласың. Менә шул алайса, күңелеңне утыртырга, җиргә ябышырга, тормыш мәшәкате белән яши башларга бик вакыт сиңа. Моннан соң урманыңны онот. Соңгы сүзем шул. Ярый, Әнкәй, ярый. Сүз бирәм. Бүтән урманга бармыйм. Зинһар, тынычлан. Әйдә керәбез. Өйдә безне югалтканнардыр. Синең әле изге дугада әйтәсең бар. Хәлим үзе керде, күңеле ишек алдында әнкәсенең хатының балага узмаганмы дигән сорау янында калды. Нигә алай диде ул? Чынлап та, ныклап сорашырга кирәк әле Нәфисәдән. Юкла, авырлы булса үзе әйтер иде. Әйе шул, бик вакыт инде. Күпме гомер бергә яшиләр бит. Гөләш белән Бигеш янына тагын бер малай булса, төпчек. Дөньялары түгәрәкләнер иде, күңелләре күчәренә утырып, җаннары тынычланыр, язмышлары үз ызанына төшеп ятар иде. Җыелып дога кылдылар. Урман карчыклары да чамасын чамага туры китереп, куш учларын алга җәеп утырдылар. Нәфисә дә торып утырды, әмма караватыннан төшмәде. Хәлсез шул әле ул. Әнә йөзләре тартылып киткән, күзләре эчкә баткан, әмма матурлыгын югалтмаган. Шул матур күзләре белән Хәлимгә карап тора. Догада гаме дә юк. Хәлим үзе дә шул хәлдә. Изге йыланы бозып булса да, Нәфисә янына барыр иде дә кочып алыр иде. Һәм пышылдап кына сорар иде. Бәләкәчебездән хәбәр юкмы әле, дияр иде. Җәелеп китмичә күз карашлары белән генә сөйләшеп чәй эчтеләр. Нәфисәне сөйләп алдылар, әйбәт мунча кирәк диделәр, балалар хакында да сүз булды, Сания белән Тәскирә бер-берсен бүлә-бүлә өй мәшәкатьләре хакында сүз башладылар. Ак бабай белән Вәсимә карчыкта читтән кайткан мәдәнияттә дә телгә керде. Урман хакында гына ләммим, бу аңлашыла да. Кемнең генә авырткан җәрәхәткә кагыласы, үткәндәге яраларны яңартасы килсен инде. Кагылырга туры киләчәк, тик бүген түгел.
Хәлим беренче булып чын аягын каплап куйды да мунчага су ташыйм дигән сылтау белән тышка чыгып китте. Өстәл артында тынлык урнашты. Бер мәл дәшми-нитми генә чәй эчтеләр. Беренче булып Нәфисә телгә килде. Карчыкларга карап сүз катты. Минем сезгә рәхмәт әйтәсем бар бит әле. Карчыклар үзара карашып алдылар. Аннары сүз куешкан кебек кинәт Нәфисәгә төбәлделәр. Сез мине урманнан алып чыктыгыз. Гөләш белән кайтканда адашкач. Рәхмәт. Мин бу изгелегегезне мәңгедә онытмам. Син үзең изге кеше, кызым. Юк, мин изге кеше түгел. Минем бу дөнья каршында да, Ходай Тәгалә каршында да гөнаһым күп. Изгелек гөнаһка карап йөрми ул, кызым. Нәрсәгә карап йөрисең? Ихлас теләккә карап йөри. Изгелек теләп күңел сорауы буенча эшләнергә тиеш. Гөнаһ вазгыять җимеше. Синең гөнаһларыңга, Нәфисә кызым, үзең түгел, тирә ягыңдагы хәлләр күбрәк сәбәпче булган. Таш өстенә бастың кем? Тәкъиятә бит әле. Нәфисә күргәннәрне башкаларга күрсәтмәсен берүк. Сүзгә тәскирә кушылгач, әңгәмә тагын да җанланыбрак китте. Инде хәзер әйбәт яшәсеннәр, әнә сабыйларын үстерсеннәр, эшләсеннәр, тормышларын бөтенәйтсеннәр, сихр-мазардан читтә йөрсеннәр. Сүзгә кушылган тәскирә әйтеп тә бетерде, авызында япты. Чөнки ул бу минутта бер кирәкмәгән сүз әйткән иде. Ләкин карчыклар тәскирә сүзенә игътибар итеп тормадылар. Рәхмәт әйтеп урыннарыннан тордылар да, ишек төбендә торган төенчекләренә барып ябыштылар. Эреле-ваклы капчыкларда бөтәс күп урман күчтәнәчләре бар иде. Каклаган ит, балык, кипкән җиләк-җимеш, көмбә, шикләүк кебек ризыклардан соң иләнгән тиреләр, мендәр йоннары, тукылган киндерләр, паласлар чыкты. Игә урман исе, табигать исе, сафлык исе кирип тулды. Һава хушланып, тәмләнеп китте. Күчтәнәчләр белән бергә достана мөнәсәбәт, михрибанлык, шәфкатьлелек тойгысы кирде. Өйдәгеләрнең күңелләре яктырып, җылынып киткән кебек булды. Күчтәнәчләрне барлап, урнаштырып куйгач, тагын бер мәртәбә өстәл артына җыелып, тәмләп чәй эчтеләр. Бу юлы сүзләр сүзгә ялганып торды. Уйлар бик тиз максатка, максат нияткә, ният теләккә әверелде. Галимҗан Гыйльманов. Албастылар. Уникенче бүлек. Мунчага Хәлим белән Нәфисәдән кала беркем кермәде. Шифа мунчасына авырудан башка кеше аяк басарга тиеш түгел. Бөтен йоласын туры китереп, яшьләрне мунча ишегенә кадәр озата бардылар. Сания ачык катыкка тугыланган бал бирде. Тәскирә дә буш калмады, үзәгенә мәтрүшкә куеп бәйләнгән себерке китерде. Нәкыя карчык белән Тәкыя карчык бер читтә үзләре генә белгән әфсеннәрен пышылдап калдылар. Хәлим бөтен шартын китереп миллек пешерде. Кампәрледә Шифа себеркесен шулай диләр. Аны башта салкын суда тотты, аннары эссе суга салып, әйбәтләп пешекләде, иң ахырдан мунча ташына куеп йомшартты. Мунча эченә кайын исе, мәтрүшкә исе булып шифалы пар тулды. Шуннан соң гына Хәлим Нәфисә өстендәге ак япманы читкә алып куйды, аны түр стена буе итеп эшләнгән ләүкә янына алып килде. Ипләп кенә аркасына яткырды. Бер мәл исе китеп, Нәфисәнең дымланып, күзне камаштыра башлаган сылу зифа тәненә карап торды. Аның җан җиренә төшеп, уят урынын яшерергә азапланган уң кулын көчләп диярлек читкә алып, янәшә сузып салды. Шуннан соң гына әнкәсе биреп керткән балчык савытка үрелде. Бу тылсымлы савыттагы баллы катыкны учлары белән Нәфисәнең тәнен үкәп, сылап чыкты. Аны әйләндерә-әйләндерә җилкә муеннарын, аркаларын, култык асларын, күкрәкләрен, киндек турларын, беләкләрен, ботларын иренмичә җентекләп уа башлады. Нәфисә әллә рәхәтлектән, әллә авыртудан иреннәрен тешләп күзләрен йомды. Тән буыннарын бушатып җибәрде. Хәләле кайчакта җаны тәне белән иңрәп, үзәккә үтәрлек итеп ыңрашып куйса да, Хәлим борчылмый, чөнки белә. Сырхау тәннән чир шаукымы шулай авыр чыгучан.
Тәндәге катык эссе пар белән юылып төшә барган сайын, Хәлим тагын кулына теге савытны ала. Нәфисәне тагын баллы ачылы катык белән кыендырып сылап чыга. Үзе дә шул катыкка буялып бетә. Бу катык аның терсәкләре буйлап шәрә тәненә агып төшеп китә дә, бот араларына тулып, бүртеп, матурайып киткән ирлек әгъзасының очыннан тамып тора башлый. Менә бер вакыт Хәлимнең көчле куллары да арый, талчыга. Ул Нәфисәнең сихәткә тулышып ятучы, тормышка кайтучы гәүдәсе өстенә йөзе белән каплана. Аның бөтен тәнен шашып үбә башлый. Хәлимнең мәхәббәтле иреннәрен Нәфисә шундук тоеп ала. Ул инде мәрткә киткән кебек изрәп, ыңгырашып ятмый, үзе дә бөтен барлыгы белән Хәлимгә омтыла. Аның ләүкә читендә яткан куллары, мәхәббәт канатларын җилпеп, янәшәдә генә талпынучы ирлек галәмәтен аермачык тоя, сизә. Буын утырып өлгергән бу кайнар тән әгъзасы Нәфисәнең кулына берничә мәртәбә кагылып та китте инде. Ниһаять, хәлсез кулга жан иңгәндәй булды. Ул кинәт уянып, Хәлимнең жан җиренә таба омтылды. Ирлек галәмәтен тиз генә эзләп тапты, аны салмак кына хәрәкәтләр белән назлый иркәли башлады. Мунчадан кайтуга сөтле чәй, йомшак түшәк әзер иде. Өйдә дә аларның үзләрен генә калдырдылар. Тәннәре белән аңлаштылар, инде хәзер җаннары белән дә аңлаштыннар дигәннәрдер инде. Җаннар белән аңлашу авыррак шул. Җан бит ул. Аны күреп булмый, аны тоеп кына була. Хәлим белән Нәфисә бер-берсенең җаннарын тоялармы, юкмы? Моны әлегә кадәр төгәл генә әйтә алмыйлар. Автор булсам да, бу хакта мин дә төгәл генә әйтә алмыйм. Мин бит язучы гына. Геройларымның тормышын язып теркәп баручы гына. Ә алар үз тормышларын үзләре яшиләр. Үз гомерләрен үзләре кичәләр. Бәхетләренә дә, бәхетсезлекләренә дә үзләре ирешәләр. Менә бу юлы да мин Хәлим белән Нәфисә язмышын борчылып күзәтәм. Мин аларның бәхетле булуларын телим. Әмма әйтүемчә, мин бары тик автор гына, язучы гына. Аларның язмышлары хәл ителә торган тормыш борылмаларында теләктәш кенә була алам шул мин. Дөрес, укучыларыма караганда мин аларга якынрак торам. Хәтта үземне якын кардәшләре кебек хис итәм. Чынлап та, алар минем язмышыма да тирән кергәннәр. Шуңа күрә мин аларның күңел хисләрен дә алданрак тоям, уйларын алданрак беләм. Бу очракта да Хәлимне борчып торган уйны мин бик тиз төшендем. Ул уй минем өчен көн кебек ачык. Сезгә дә ачык ул. Әмма сез әле аны тоеп, аңлап бетермисез. Шуңа күрә күңелегезгә дә якын ала алмыйсыз. Бала хакындагы уй ул. Хәлим белән Нәфисәнең туачак сабыйлары хакындагы уй. Иң кызыгы һәм кызганычы шунда, бу хакта уй бар инде, ә сабый әле юк. Сез инде тормышны ярыйсы гына яхшы беләсез. Яшәү логикасы буенча, гаилә бәхетле, сөю мәхәббәт озын гомерле булсын өчен уртак һәм газиз бала кирәк. Уртак җан, уртак бәгырь кирәк. Хәлим белән Нәфисәнең балалары бар бит инде диярсез. Бар. Хәлимнең гөләше, Нәфисәнең бигеше бар. Икесен дә бердәй яраталар, кадерлиләр, алар өчен җан атып торалар. Тик уртак бәхет өчен бу гына аз. Хәтта бик аз. Сизгер укучым инде аңлап алгандыр. Мин бу сүзне юкка гына кузгатмадым. Хәлим белән Нәфисәне алда тагын бер сынау көтә. Аларның балалары булмаячак. Әле генә, 1 минут алда гына олы бәхеткә шушы ике җаннан да лаеклырак кешеләр юктыр кебек тоелган иде. Ә менә ничек үзгәрә дөньялар. Күңел ишетерлек хәл килеп чыга. Ходай үз бәндәләренә сабырлыклар, түземлекләр бирсен. Аларның рухларын ятим итмәсен дип телисе генә кала. Йоклаган булып ятса да, Хәлимнең бөтен җире уяу иде. Миен кымтырклап торган уй аңа һич тыңлык бирми. Нигә Нәфисә туачак балалары хакында берни дә әйтми? Хәлимнең сөенәчәген белә бит ул. Бик кирәк аларга хәзер бер бәләкәш. Инде бер вакытта да аерылмас өчен, бергә бер җан булып бергеп яшәү өчен кирәк бу бәгыр кисәге. Хәлим үзен үзе белештермичә, көрәктәй учларын Нәфисәнең акка чорналган иңенә куйды. Аннары сак кына шудырып корсак шәрифләренә китерде. Менә ул изге илаһи урын, ана карыны. Бала йөрәге беренче мәртәбә талпыныш ала торган сихри тылсымлы нигез, гомер бишеге. Күпне белергә теләгән бармаклар нәфис зифа тәнне назлы гына капшап куйдылар. Нәфисә шундук тоеп алды, кабул итте
һәм сискәнеп уянып китте. Аңына ук килеп өлгермәде, әмма уянуы да хак иде. Ярым уяулы килеш, ярым пышылдап кына әйтеп тә куйды. Хәлим, нишлисең син? Минме? Мин сөйләшәм? Ничек инде? Сүзсез генә сөйләшәсеңме? Куллар белән сөйләшәм. Кызык син. Куллар белән сөйләшеп була димени? Була, Нәфисә. Мин бит туачак балабыз белән сөйләшәм. Ничек сөйләшәсең? Нинди бала? Туачак сабыебыз белән дим бит. Бәй, син балага узмадыңмыни? Әйтмисең генә. Ә мин барыбер сизәм, тоям, безнең бәләкәчебез булачак. Шулаймы? Шулай. Хәлимнең соравыннан каушап төшкән Нәфисә тотылгып калды. Ни әйтергә дә белмичә, шул бер сүзне кабатлап тора башлады. Үзе Хәлимнең кулын тиз генә читкә алып куйды, өстендәге япманы рәтләштерде. Ник әйтмәгән буласың инде? Ширең шуннан гына синең, и җан кисәккәем минем. Хәлим, туктале. Син мине аңламадың. Аңладым, бик аңладым. Бәгърем минем, җаным, язмышым. Аңламадың шул, Хәлим. Дәшмә, Нәфисә. Башка бер сүз дә кирәк түгел. Мин сине үлеп яратам. Син дә мине яратасың. Яратасың бит? Яратам. Шулай булгач, ни кирәк тагы? Мәхәббәттә сүзләр артык, ә наз бер вакытта да артык түгел. Хәлим тагын Нәфисәне назларга үбәргә тотынды. Әтегесе бер кыенсынып, бер ләззәтләнеп боргаланды, сыргаланды, иренең куенына кирип бетте. Шул рәвешле күңеленә Хәлимнең соравы белән килеп кергән борчудан котылып калырга теләде.